Исәмсез, сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз. Студияда мен Лейсен Ханова эшлим. Бүгенге төп темаларыбызга кыскача күзәтү тыңлагыз. Рассвет бакчачылык şirketinde янгын нәтижесінде 29 яшьлек Ирад вафат булды. Янгынның сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Улыгызга я кызыгызга мәктәп янында сагыз тәкъдим итмәгәннәрме? Социаль челтәрләрдә ата-аналарны кисәтеп хәбәр тараттылар. Горурланабыз КамАЗыбыз белән. КамАЗ ул Африкада да КамАЗ машина төзүчеләр бәйрәменә старт бирелде. Рөстәм Миңнеханов Республика Дәүләт Советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. 1 сәгатьтән артык ул алдагы елга бурычлар һәм сәясәт турында сөйләде. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында парклар һәм скверлар, су зоналарын төзекләндерүгә өлеш керткән оешмаларны билгеләп үтте. Әлеге эш дәвамлы булачак. 2017 ел республикада экология һәм иҗтимагый киңлекләр елы дип игълан ителде. Президент белдерүенчә, эре проектларны гамәлгә ашыру өчен республика хөкүмәте ярдәме кирәк. Чыгышта берничә тапкыр Чаллы да искә алынды. Автогигант алдына бурычлар куелды. В машиностроительном комплексе республики, отмечу, проводимые на КамАЗе работу по сохранению объемов производств, планах предприятий выпуск новых кабин и двигателей, работы над проектами в рамках национальной технологической инициативы. Социаль темаларга да тукталдылар. Президент республикада гаиләләрнең ролен югары бәяләде. Әлеге институтның һәр вакыт хакимият органнары һәм җәмәгать оешмаларының күз уңында булырга тиешлеген белдерде. Татарстанда күп балалы гаиләләр саны елдан-ел арта бара. Узган ел мәсәлән аларның саны 2000-гә күбәйде. Жылыну теләге үлемгә китергән төнгө эшләр тирәсендә Рассвет бакчачылык şirketендә янгын чыкты. Кирпечтән төзелгән йорт янды. Утны санаулы минутлар эчендә сүндерделәр, әмма йортта калган хуҗаның гомерен саклап кала алмадылар. Янгын сүндерүчеләр әйтүенчә, бакчачылык şirketләрендә ут чыгу очраклары яшәргә мөмкин. Фаҗига булган урыннан хәбәрчебез Гүзәл Шихапова. Янгыннан соң әлеге йорттан таш һәм көл өеме генә кала. Коткаручылар җимерекләр арасыннан ир-ат гәүдәсен таба. Аңа нибары 29 яшь була. Ират бакчачылык şirketендә каравылчы булып эшләгән. Şirket рәисе аның өе салкыннарга әзер түгел иде әле ди. Шуңа да карамасан Ират бакчадагы йортында кунган. Бу төнне дуслары аны үзләренә чакырган, әмма каравылчы баш тарткан. Он проработал со мной 4 года. Вопросов к нему были вопросы, но как человек, он чисто работник, он работал, он молодец. Обогревательные приборы плюс электропроводка. Я неоднократно с родителями беседовал, надо менять. Нет, вот оно и подвело. Салкыннарда ул җылыткы җайланма кабызайды ди күршеләре. Моңа кадәр электр тимерчебегеннән чаткы чыгуга зарланганы булган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары җылыткы җайланмалар кулланмаска киңәш итә. Кулдан ясалганнары тагы да куркыныч. Салкыннар җитү белән бакчачылар саны кими, кышкыга калучылар чараларны алданып күрергә тырыша. У нас электроприборы, мы, конечно, следим за этим, за всем. Я не знаю, но у нас, как нам сказали, обязательно должна быть там прокладка, все сделали как положено. Әмма бакчачыларның барысы да җаваплы түгел. Хуҗалар шәһәргә киткәч, биредәге йортларга сукбайлар да килергә мөмкин. Белгечләр ишекләрне һәм тәрәзәләрне чит кешеләр кермәслек итеп бикләп китәргә киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Татарстанда мәктәпләр янында наркотик мәддәләр кушылган сагызлар тараталар. Социаль челтәрләрдә янә шундый эчтәлектәге хәбәрләр таралды. Анда бала организмының яман гадәткә тиз арада күнегүе турында да әйтелә. Сюрпризлы сагызлар турында хәбәр чынмы, әллә ялганмы? Сорауга җавапны безнең сюжетыбызда белерсез. Социаль челтәрләрдә таралган хәбәрдә яңа спайс турында сөйләнелә. Дилерларның схемасы бик гади. Баланы сагыз белән сыйлар, лаңашый, организм беренче тапкырдан ук күчтәнешкә ияләшеп китә. Ә инде икенче тапкыр сагыз өчен 500 сум акча сорыйлар яки дустыңны алып килергә кушалар. Сагызның кабы яшел контурлы, зәңгәр төстә. Мондай информация 2014 елда бер тапкыр таралган иде инде. Ул чакта министрлык аны кире какты. Бу юлы да хәбәр расланмады. Набережных Челнах. Чалда мондай фактлар теркәлмәде, беркем дә безгә мөрәҗәгать итмәде. Бу хәбәр елга бер тапкыр даими таратыла.
Шулай да балалар арасында оңату эшләре алып барыла. Бүген 27-нче мәктәптә укучылар класс сәгатендә чит кешеләр белән үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләште. Сорау, аларга ышанырга ярыймы, конфет сагызлар тәкъдим итсәләр, нишләргә? Я могу взять, но я ее не съем. Я просто возьму, положу ее в карман, отойду от него и выкину. Я ее не возьму, скажу, что я брать чужие вещи не хочу, потому что там что может только не попало быть. Наркотики, алкоголь, яд какой-нибудь. Я бы не взял конфет, не послушал его, ушел и затем рассказал все маме бы. Мы проводим всегда такие классные часы, настраиваем. Без мондай сынып сәгатьләрен даими үткәрәбез. Балаларга урамда чит кешеләр белән сөйләшмәскә икәнен аңлатабыз. Әгәр кемдә булса килеп нидер тәкъдим итә икән, ул чиракта өлкәннәрне ярдәмгә чакырырга икәнен әйтәбез. Психологлар сүзләренә караганда, балалар белән мондай әңгәмәләр үткәрү мөһим, һәм алар даими булырга тиеш. Шәһәр урамнарында суд приставлары эшли. Максатлары бурычларын озак вакыт түләми йөргән кешеләрне тоткарлау, әҗәтләрен түләттерү. Суд приставлары бүген юл иминлеге хезмәткәрләре һәм салым идарәсе вәкилләре белән бергә Сөембикә проспектында кизү торды. Шәһәребездә бурычлылар саны артканнан-арта бара. Бурычлар төрле. Кемдер вакытында фатир түләүләрен түләмәгән, кемдер кредитын тоткарлый. Нигездә салымнар буенча бурычлар күп. Салым идарәсеннән дә вәкилләр булу шуны сызыклый. В связи с неисполнением обязанностей Салымнарны вакытында үз ирке белән түләмәү сәбәпле суд приставлары һәм юл иминлеге сакчылары белән берлектә бурычларны мәҗбүри түләттерү буенча уртак рейдлар оештыра. Берничә сәгать эчендә юл иминлеге хезмәткәрләре туктаткан йөртүчләр арасыннан салым идарәсе инспекторлары суд приставлары белән берлектә төшкә кадәр 15 бурычлыны тоткарлаганнар. Йөртүчләрнең бурычлары зур күләмдә түгел, кайсы 1000 ярым бурычын түләмәгән, кемнеңдер бөтенләй 500 сум гына. Барлыгы 6000 тәңкәлек бурыч түләтергә өлгергәннәр. Әмма тамчыдан күл җыйла ди халык. Әле кичкә кадәр шактый акча җыеп өлгергә була. Туктатылган кешеләр арасында суд приставларының юл иминлеге хезмәткәрләре белән бергә эшләвенә канәгатьсезлек белдерүчеләр дә бар. Я думаю, что у каждого россиянина есть какие-то долги. Мин гомумән аңламыйм, ни өчен ЮХИДИ хезмәткәре минем таныклыкларны суд приставларына тапшыра. Белүемчә, канун буенча юл иминлеге хезмәткәре йөртүче таныклыкларын 3нче затка бирергә тиеш түгел. Мине бу бик гаҗәпләндерде. Суд приставлары машиналар туктату эшенә катышмый. Алар юл иминлеге хезмәткәре тапшырган мәгълүматларга карап бурычлары булу-булмавын ачыклыйлар. Суд приставы хезмәткәре шулай аңлатты. мы работаем с камерами. Без шәһәр исәп-хисап үзәге камералары белән эшлибез. Аларда безнең мәгълүмат базасы бар. Бурычлы кешеләрне шундук күреп алалар. Юл иминлеге хезмәткәрләре монда туктата гына. Рейд юл иминлеге хезмәткәрләре белән берлектә башкарылгач, нигездә бурычларның вакытында түләнмәгән штрафлардан гыйбарәт булуы да гаҗәп түгелдер. Күп кеше элек түләнмәгән штрафларын урында ук түлиләр. Юкса юл иминлеге сакчылары машинага арест сала. Штраф бары. Менә хәзер туктаттылар да инде. Түләргә туры килә инде хәзер. Нишләргә? Юк әле менә хәзер түлим. 1,5 ярым. Штрафлары юк дип уйлауына карамастан, күп еллар автобус йөртүчесе булып эшләүче Владимир Маяковның качып калган штрафлары калкып чыкты. Ниндидер сәбәпләр аркасында 2014 елда берсен түләмичә калдырган. Мондый хәлнең ни өчен килеп чыгуын Владимир Маяков үзенчә аңлатты. Я даже не знал, я вообще-то штрафы все гашла. Мин менә бу штраф турында белмәдем дә. Мин аларны һәр вакытында түләп киләм. Ә монда 2014 елдан сакланган штрафларны актарып чыгардылар. Гайга барып түләгән идем инде мин. Карадылар, анда берни чыкмады. Парадокс монда ниндидер. Люди жалуются, что халык үзләренең бурычлары булуы хакында белмибез дип зарланалар. Ләкин бу алай түгел. Чөнки без идарә компанияләре суд приставлары белән тыгыз элемтәдә. Башта суд, аннары суд приставлары бурычлы кешегә белдерү хатлары җибәреп тора. Мондый рейдлар даими үткәрелеп торачак. Кешеләрнең бурычларын башкача түләттереп булмый дип белгечләр. Шуңа күрә бурыч каравылчыларына эләккәнчә вакытында түләү яхшырактыр. Райнур Әгъләметдинов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Башка темаларга узган төндә Мәскәү проспектында фаҗигага китергән юл транспорт һәлакәте теркәлде. 34 яшьлек машина йөртүче исерек була, һәм нәтиҗәдә ул 30 яшьлек пассажиры белән кирәкле урынга барып җитә алмый. Кызу тизлек белән машина яктырту баганасына барып бәрелә. Аннары автомобиль каршы як полосага килеп чыга. Парковкага куелган машинага килеп бәрелә. В результате дорожно-транспортного происшествия Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә машина йөртүче БСМПда вафат булды. 1986 елгы пассажир исә хастаханәдә. Машина төзүчеләр көне якынлаша. Һөнәри бәйрәм ел сайын сентябрьнең соңгы якшәмбесендә билгеләнә. Әмма Чаллыда әлеге җитди тармакта эшләүчеләрне берничә көнгә алданрак кутладылар. КамАЗ мәдәният сараенда алар өчен зур концерт оештырылды. Бәйрәмдә хәбәрчебез данлыклы КамАЗда эшләүче шәһәрдәшләребез белән аралашты.
Автомобиль руль артында да, станок янында да, сәхнәдә дә. КамАЗлар һәр яктан килгән. Театралаштырылган тамашаны инженерлар төрле бүлек хезмәткәрләре үзләре әзерләгән. Завод шаллы халкын берләштерүче, дуслаштыручы да булып тора. Еллар дәвамында алар икътисади кризиста уңышлы вакытларда кичергән. Завод хезмәткәрләре һәр вакытта да киләчәккә якты өмет белән карыйбыз диләр. Впечатления, в общем-то, оптимистические. Вот. Завод работает. КамАЗы, в общем-то, выпускают все лучше и лучше, более качественные, красивые. И план довольно-таки не снижает. Это радует. Горурланабыз инде, горурланабыз КамАЗыбыз белән, үзебезнең эшне бик яратам. Шун, яхшы инде. КамАЗ булмаса булмый. На следующий год, это будет в апреле 14-го, 40 лет, как я на КамАЗе работаю. Не уволилась, выдержали все. Так что, другой работы я вот не знаю, например. Никуда не хотела никогда уйти. КамАЗ Россияда иң ире автомобиль төзү корпорациясы. Завод оешканнан бирле 2 миллионнан артык йөк машинасы җитештерелгән. Оешманың уңышында хезмәткәрләрнең өлеше әйтеп бетергесез җитәкчелек. Бүген заводта 36 мең кеше хезмәт куя. КамАЗ знает везде. КамАЗ, он не только в Африке КамАЗ. КамАЗ сегодня национальный бренд, национальная гордость, национальный символ Российской Федерации. Я с гордостью могу сказать, что когда сегодня приезжаешь к нам на автомобильный завод, то конвейер выглядит так же, как он выглядит на автомобильных заводах во всем мире. Вот. Мы добились этого с вами. Не только построили, мы сумели сегодня изменить КамАЗ в лучшую сторону за очень короткий промежуток времени, как автомобиль, так и производство. Завод ветераны Мирослав Марковский КамАЗда җитештерү һәрчәк югары дәрәҗәдә башкарылу белән аерылып торды ди. Тоже высокий уровень, тоже уровень в плане и техники, и технологии, поскольку мы взяли в технологию самый лучший в мире. И оборудование было самое лучшее в мире. И планировки, и корпуса заводов мы строили под это оборудование. Вот так что мы тоже первые были и самые лучшие были. Бәйрәмдә иң яхшы хезмәткәрләрне дипломнар һәм күкрәк билгеләре белән тәбрикләделәр. Россиянең атказанган артисты Ринат Ибрагимовның чыгышы машина төзүчеләр өчен сюрприз булды. Прекрасная осень, и зима, и лето, и мы с тобой благодарим за это. Гүзәл Шикапова, Валентин Красильников, Ямагызлар. Сәламәт яшәү рәвеше өчен югары технологияләр чалыда үзеңне формада тоту, саулыгың турында кайгырту өчен мөмкинлекләр арта бара. Фитнес тармактагы яңалыклар турында алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Чалда беренче акыллы киләчәк фитнес клубы ачылды. Ишек төбеннән алып тренажерлар залына кадәр кешене югары технологияле җайланмалар озата бара. Терминаллар, шкафлар һәм тренажерлар индивидуаль электрон ачкыч белән идарә ителә. Фитнес-клуб инвестиционного направления, новое направление. Бу инновацион юнәлешле фитнес-клуб республикада бердән-бер. Клубның мәйданы 3800 квадрат метр. Техно Джим компаниясеннән яңа тренажерлар да куелган. Smart Gym фитнес-клубының тагын бер өстенлеге шунда, ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен чишенү бүлмәләрендә 300 шкаф урын алган. 21 душ кабинасы, үзенең фин саунасы һәм хамамы бар. Очень просторные ящики, огромные душевые кабинки, никого не ждем. Все систематизировано, все очень продумано. Круто, все такое необычное, по новым технологиям вставляется ключ, потом записывается все в телефон. То есть с собой уже таскать ручку, блокнот не надо. Спорт тренажерлары 1500 квадрат метр мәйданны алып тора. Алар күп төрле. Аена нибары 1500 сум акча түләп, һәркем үзе өчен кызыклы шөгыль таба ала. Бирдә индивидуаль һәм төркемнәрдә шөгыльләнү мөмкин. Синоптиклар һава торышы бозылачагы турында кисәтә. Бүген төнлә туман, яңгырлар көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15 метрга кадәр көчәерергә мөмкин. Иртәгә тәүлек дәвамында яшен, яңгырлар булуы да ихтимал. Ерак юлга чыгучыларга бигрәк тә игътибарлы булырга, машиналарның төзеклеген контрольдә тотарга киңәш ителә. Урамда калучыларга исә электр чыбыклары, агач һәм реклама такталары яныннан ерак торырга киңәш ителә. Нинди генә бәла килсә дә 112 номеры буенча бердәм ярдәм күрсәтү хезмәтенә шалтыратырга мөмкин икәнлеген онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз дигән теләктә мин сезнең белән саулашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.